Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Илебезгә тынычлык сорадык, мөфти рәис белән бергә гомрә кылды. Хәерле юл, Яршалыдан хәрбиләргә чираттагы шифлык ярдәме җибәрделәр. Илебезгә тынычлык сорадык. Бу көннәрдә Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин рәис Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы делегация составында Сәгуд Гарәбстаны корольлегендә эш сәфәрендә. Җиддә халыкара аэропортында аны провинция губернаторы Бен Абдалла Бен Жалави Ал-Сауд каршы алды. Бүген төнлә мөфти Мәккәдә рәис белән бергә гомрә кече хаҗ юлларын үтәде. Көндез Җиддәдә Ислам илләре министрлары конференциясе узачак. Моннан тыш көн дәвамында эш сәфәре кысаларында очрашулар һәм эшлекле сөйләшүләр көтелә. Бөтен дөньядан меңләгән мөселман изге Рамазан ай алдыннан гомрә кыла. Алар янында булу мөмкинлеге өчен Аллаһка рәхмәтлемен. Аллаһы Тәгалә укыган дугаларыбызны кабул итсен. Илебезгә тынычлык, халкыбызга сәламәтлек, йортыбызга бәрәкәт сорадык, ди Рөстәм Миңнеханов. Хәерле юл. Бүген Яршалыдан хәрбиләргә шифлык ярдәме җибәрделәр. Йөкнең гомуми авырлыгы 14 тоннадан артык. Сугышчылар өчен посылкаларны Галава кушаматлы хәрби хезмәткәр үзе илтәчәк. Ул Санкт-Петербург кешесе. Шәһәрдә ул беренче тапкыр. Әмма аның сүзләренчә, ул безнең шәһәрнең ватанны саклаучыларга һәр вакыт ярдәм күрсәтүен белә. Ул тагын безнең төшерү төркеменә нәрсәләр турында сөйләде. Бу хакта алдагы минутларда. Спальный мешок, в котором спишь, чтобы не замерзнуть. Ну, все вещи в сумках там, сумки с собой. То есть у меня ничего там на базе нет вообще, у меня все с собой. То есть я в любой момент взял, у меня есть вот мыльно-рыльное и все подряд, и все здесь. То есть если меня сейчас где-то бросить в поле, я спокойно там проживу. Ким дигәндә бер атна дип ышана ватанны саклаучы Глава кушаматлы хәрби хезмәткәр теләсә нинди хәлләргә әзер булуы турында сөйли. Кузовта сухпайоклар бар, зур сумкада барлык кирәкле әйберләр, запас кием комплекты, шәхси гигиена чаралары, сөлге, аптечка бар. Үзе белән салкын тибүгә каршы дарулар, ират нәрсә кирәген төгәл белә. СВО уздыру зонасында ул 2022 елдан бирле. Война просто так не начинается, она начинается в том случае, когда это просто необходимо. Соответственно, значит, это было необходимо. Ну, тем более, если там целые республики, целые эти области хотят отсоединиться и присоединиться к нам, ну, значит, это о чем-то говорит. Людей, видимо, достали конкретно. Махсус хәрби операция башланганчы сугышчы портта эшләгән докер булган. Хәзер ул машина йөртүче. 2023 елның июненнән йөк машинасы руле артында. Шулга гуманитар ярдәм алырга килгән җыелышта предприятие һәм оешма җитәкчеләре дә, мәгариф учреждениеләре хезмәткәрләре дә катнашты. Мы подготовили подарок на праздник из Дня защитника Отечества. Хотели передать нашим солдатам слова благодарности за то, что у нас мирное небо над головой благодаря им. И в знак признательности дети вышивали платочки своими руками. Самым простым стишком это тамбурный шов. В этом году исполняется гербу 20 лет. Вот, поэтому не случайно он здесь. Каждый элемент, символ герба что-то означает, обозначает. И вот, например, видите красный уголок, это если в геральдике смотреть цвет красный, это означает символ труда и мужества. В зону специальной военной операции для группировки войск «Север» мы направляем шефскую помощь весом 14 тонн на сумму более 11 миллионов рублей. В составе груза входят продукты питания, квадрокоптеры, тепловизационные прицелы, монокуляры, противодроновые устройства, автономные дизельные отопители, инверторные генераторы. Шулай ук сигнал көчәйткечләр, бинокльләр һәм нәтиҗәле сугыш алып бару өчен алгы сызыкта кирәк булачак башка бик күп әйберләр. Оглянувшись в прошедшие годы, мы можем сказать, что на сегодня более 1000 тонн, уже мы перешли объем более 1000 тонн, отправлены в зону специальной военной операции и шефской помощи, и гуманитарной помощи. Шәһәр мэры яңадан СВО зонасына барга планлаштыра. Шәһәр башлыгы Шалдан хәрбиләргә әйберләрне һәм изге теләкләрне шәхси тапшырырга һәм сугышчылар белән аралашырга тели. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Үзебезнекләрне ташламыйбыз. 24-нче мәктәптә цветочный территориаль идарә үз идарә рәисе белән берлектә хәрбиләргә гуманитар ярдәм җыю буенча акция оештырылды. Анда укучылар, ата-аналар, укытучылар һәм 20-нче һәм 21-нче комплекс халкы катнашты. Кирәкле әйберләрне гыйнвардан җыя башлаганнар. Җыелган әйберләрне безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты. Кемдер кәхвә, кемдер дымлы сөлгеләр суза гуманитар ярдәмне волонтерлар тартмалар буенча сортларга айыралар, шулай ук аларның һәрберсенә хатлар салалар. В руках я держу письмо, которое написал солдату. В этом письме я написал им благодарность за то, что они воюют ради нас и ради семей. Пусть это достанется любому военному. Я желаю, чтобы у них все получилось, ну и чтобы война побыстрее закончилась. Гуманитар ярдәм җыюга Жигули кушаматлы хәрби хезмәткәрнең әнисе дә үзелешен керткән. СВО зонасында аның улы 2023 елдан бирле хезмәт итә. Когда узнали, что тут помощь собирают, пришли, спросили, что надо, позвонили туда, СВО. Ну, попросили в основном вот влажные салфетки, гигиенические принадлежности, лекарства тоже. Ну, что могли, ну, от вот дочери, от внука, от себя собрали 3 коробки помощь. Дәресләрдән буш вакытны технология кабинетында кызлар солдатлар өчен тукыма янчыклар тегәләр. Алар баулы капчыклардан гыйбарәт. Алар вак предметларны җыю өчен кирәк. Мәктәп укучылары капчыкларны өйрәү эшендә тегәләр. Эсмеральда Ханнанова инде 3-нче шундый янчык өстендә эшли. Это будет им огромная поддержка с нашей стороны, с нашей школы. И то есть я активный человек на школе, я решила тоже попробовать себя в этом. Мне даже очень понравилось. Укучылар шулай ук окоп шәмнәрдә ясыйлар. Урта звено укучылары фитильләрне картоннан ясыйлар. Өлкәнрәкләр чистартылган парафинны яралар. Аны эретәләр һәм банкларга салалар. Шәм өчен материалларны мәктәп укучылары һәм укытучылары үзләре алып килгән. Мәктәп ашханәсеннән банкларның да кирәге чыккан. Те, которые имеют чеку, открываются аккуратно круглым створом, они используются сразу. А те, которые открываются ножом, получается по контуру, их нужно немножечко обстучать для того, чтобы вот этот зазубренный край просто убрать. После того, как помыли и обработали край, убирается этикетка бумажная. Те, которые имеют окрашенный внешний вид, такие баночки не принимаются. Рәсемле банкалар янганда оғылы мәддәләр булып чыгара. Эрителгән парафинны шунда ук кукуруса яки борчак банкасының кырыйларына кадәр салырга кирәкми. Моны фитиль утырганнан соң гына эшләргә мөмкин булачак. Югыйсә анда зур бушлыклар барлыкка килә дип тәҗрибә уртаклаша укучылар. Не у всех есть газовые горелки. Она играет роль как просто обогреватель, как бы можно на ней подогреть пищу. Җыелган гуманитар ярдәмне бүген 24-нче мәктәп хезмәткәрләре КамАЗ мәдәният сараена илттеләр. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Россия президенты кушуы буенча 1 февральдан 40-тан артык социаль түләүләр, пособиялар һәм компенсациялар артачак. Февраль индексациясы барыннан да элек инвалид кешеләргә, хәрби хәрәкәтләр ветераннарына, бөек ватан сугышында катнашучыларга һәм федераль ташламалар хокукына файдаланучы башка кешеләргә кагыла. Пенсияләренә өстәмә рәвештә алар айлык акчалата түләү алалар. Ул башка күп кенә пособиялар кебек үк 9,5%-ка артачак. Также проиндексировали материнский капитал, и при рождении первого ребенка с 1 февраля 2025 года размер материнского капитала будет составлять 690 тысяч рублей. При рождении второго ребенка размер доиндексируется и будет составлять 912 161 рубль. Кроме материнского капитала будут повышены и другие пособия и выплаты семьям, в которых недавно появились дети. В частности, социальный фонд увеличит ежемесячное пособие по уходу за ребенком до 1,5 лет для неработающих родителей, единовременное пособие при рождении или усыновлении ребенка, а также единовременное пособие по беременности и родам. Моннан тыш февральдан пенсионерларны бәяләрнең факттагы үсеше дәрәҗәсендә кадәр өстәмә индексация көтә. Ул Росстат мәгълүматлары буенча 9,5%-ны тәшкил итә. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, социаль фонд арттыруны гаризасыз үткәрә. Шуңа күрә бер каяда мөрәҗәгать итәргә яки гариза бирергә кирәкми. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Выбираете, где отдохнуть? Вас ждут прекрасный отдых, профессиональное лечение и море удовольствия в санатории Шифаласу и Жминводы.
Республика Татарстан, Менделеевский район. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 54 62 31.